إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһка барча олуглауларыбыз, мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шаһадат китерәмен: Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шаһадат китерәмен: Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә кемне дә булса гаделлеге белән туры юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга күндерсә, аны бүтән беркем дә адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, тақвалы булыгыз, Аллаһтан хакыйкый курку белән куркыгыз, һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты. Аннан иптәше хатынын барлыкка китерде, һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торышыдыр. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, тақвалы булыгыз. Кешене бу дөньяда да, ахирәттә дә уңышка китерүче һәм бердән-бер бәхетле итүче ул җәмәгать тақвалыктыр. Һәм безнең өчен, һәм һәркем өчен бу дөньяда иң зур һәм иң куркыныч фитнә ул, мөхтәрәм җәмәгать, Даҗҗал фитнәсе булып тора. Һәм кыямәт көне алдыннан чыгачак адәми зат ул үзен "Мин сезнең Аллагыз, мин сезнең Раббыгыз" дип гаять күп халыкны адаштырыр һәм үзе артыннан ияртер. Һәм җир өстенә килгән нинди генә пәйгамбәр, нинди генә илче булмасын, алар һәрберсе Даҗҗал фитнәсеннән үз халкын кисәттеләр. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шул исәптән ушбу сүзләрен әйтә иде: "Адәмне барлыкка китерүдән башлап, кыямәт көне башланганчыга хәтлек иң куркыныч Даҗҗал булыр" дип әйтелә. Икенче бер хадисендә әйтә: "Аллаһ каршында безгә иң зур фитнә Даҗҗал фитнәсе булып тора" ди. Димәк, иманыңа, тормышыңа яный торган иң зур фитнә булачагын беләбез. Һәм шуңа күрә ул фитнәдән сакланырга тиешбез. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, күп галимнәр әйтәләр, бу фитнәгә каршы торуга Аллаһтан ярдәм сорау, Аллаһка ялвару ул җәмәгать нәрсә? Шушы фитнәдән саклану булып торыр ди. Фарыз яки нәфил намазларыбызны укыганда, ахырдан салаватны әйтеп бетергәч, без җәмәгать махсус дуга кылырга тиешбез. Һәм ул дуга хадисләр җыентыгында килгән дуга.
Һәм ул дуга хакында сахабалар ул дуганы балаларына өйрәтә иделәр. Хәтта әгәр дә балалары ялгыш онытып бу дуганы әйтмәсәләр, кире намазларын кайтартып укыттыра иделәр. Ул җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Әгәр дә берәрегез намазда тәшәһһүд укыса, Аллаһтан 4 куркынычка каршы ярдәм сорасын" диде. Эй Аллаһ, җәһәннәм газабыннан, кабер газабыннан, тормыш һәм үлем фитнәләреннән һәм дәҗҗал фитнәсеннән ярдәм сорыймын дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән. Һәм ул дуганың гарәпчә мәгънәсе булай: "Аллаһумма инни а'удhu бика мин азаби җаһаннам ва мин азабил кабр ва мин фитнатил махья вал мамати ва мин шарри фитнатил масихид дәҗҗал" дигән дуга. Һәм менә бу дугага, мөхтәрәм җәмәгать, күп кенә галимнәребез зур әһәмият бирә иделәр. Һәм шуңа күрә, әгәр дә бу дуганы һәр намаз ахырыннан укысаң, аның мәгънәсенә төшенсәң, һәм дуганы укыганда ихласлы булсаң, иншааллаһ, Аллаһ Раббыбыз һичшиксез ярдәмсез калдырмас. Аллаһ һичшиксез саклар, һәм Аллаһ безне бу фитнәләрдән ерак кылыр. Һәм шулай ук дәҗҗал фитнәсеннән саклаучы икенче бер гамәл булып тора, ул җәмәгать шушы фитнәне китерүче, шушы фитнәне булдыручы эшләрдән, сәбәпләрдән ерак булу. Һәм бу чынлыкта җәмәгать дәҗҗал фитнәсенә генә кагылмый. Чөнки барлык фитнәләргә дә, барлык гөнаһларга да кагыла. Шул гөнаһларга китерүче юллардан сак булу, ерак булу. Менә кешене шәйнәү кебек гөнаһлардан ерак торырга телисең икән, гайбәт сөйләнә торган урыннардан ерак бул. Һәм әгәр дә танышың нинди дә булса гайбәтле, нинди дә булса сүз йөртү ише гөнаһларны сөйли икән, аны туктат. Аның темасын икенче якка бор һәм сүзеңне икенчегә алмаштыр. Хәмер ише гөнаһтан ерак булыйм дисәң, сак булыйм дисәң, хәмер эшлә торган җирләргә барма һәм шул гөнаһны эшләүче дусларыңның тәэсиреннән чык. Һәм шулай ук әгәр дә дуслар белеп торабыз, мөхтәрәм җәмәгать, я син аларга тәэсир итәсең, я алар сиңа тәэсир итәләр. Һәм шуңа күрә гөнаһлы дуслардан җәмәгать имин булуың хәерлерәк булып тора. Шулай ук зина һәм башка гөнаһлардан сакланырга теләсәң, шул гөнаһка китерүче юллардан ерак бул. Чөнки иблис кешегә вәсвәсә кылганда, кешене адаштырырга теләгәндә, ул турыдан-туры күферлек кыл, путка сәҗдә кыл, Аллаһка күферлек яса дип әйтми, мөхтәрәм җәмәгать. Ул әкрен генә, адым сайын адым, әкренләп кешене әле бер фикер белән, әле икенче фикер белән, әле өченче фикер белән әкренләп үз ягына адаштырырга тели. Һәм кечкенә генә адымнарын сиңа атлатырга тели. Һәм менә шул җәмәгать кечкенә адымнардан ерак булырга тиешбез. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, дәҗҗал фитнәсеннән сак булыйм дисәң, ул фитнә хакында гыйлемеңне арттыр. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем дәҗҗал турында хәбәр ишетсә, аннан ераклашсын" дип әйтә. Ягъни, кайда да булса дәҗҗал чыкты дигән хәбәр чыкса, икенче якка, капма-каршы якка кит. Ул фитнәдән ерак бул ди. Төньякта әгәр дә дәҗҗал чыккан дигән хәбәр чыкса, көньякка кач. Көнбатышта әгәр дә дәҗҗал чыкты дигән хәбәр килсә, көнчыгышка кач. Ләкин шушы фитнәдән сак бул, ерак бул. Чөнки бер бездә күкрәгенә сугып, мин ул фитнәгә чыдый алам, минем иманым ныклы дип әйтә алмыйбыз. Аллаһ сакласын. Һәм дәҗҗал сүзенең тәрҗемәсе дә ул ялганчы дигән сүз. Ягъни зур ялганчы, ата ялганчы. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Минем өммәтемдә ди кечкенә дәҗҗаллар чыгарлар" ди. Ягъни зур, ахыр заман галәмәте булган дәҗҗал түгел, кечкенә дәҗҗаллар чыгарлар дип әйтә. Ягъни алар, шушы кешеләр үзләре башта мөселман булып, яки мөселманнар саныннан булып, аннан соң үзләре хакында мин пәйгамбәр, мин күрәзәче, мин киләчәкне беләм, төрле серләрне юрыйм дип әйтерләр.
кайсы берләре хәтта миңа Аллаһ махсус сер ачты, миңа Аллаһ махсус сверхспособностьлар бирде дип әйтәләр. Мин дәвалыйм, терелтәм, бәхетле итәм дип әйтүчеләр бар. Һәм булыр да андыйлар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, ничек иттереп без Дәҗҗал фитнәсеннән сакланырга тиеш булсак, менә ушбу кичкенә ялганчы дәҗҗалчыклардан да ерак торырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям безне бу эштән бик каты кисәтте. Бер хадистә әйтелә, кем күрәзәче янына барып, аннан нәрсә дә булса сораса, 40 көн буена намазы кабул түгел дип әйтә. Икенче бер хадисендә әйтә, кем күрәзәче янына барып, аның әйткән сүзләренә ышанса, ул Мөхәммәдкә ингән әйберләргә күферлек, имансызлык күрсәтте дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шуңа күрә динебездә андый кешеләргә бару катгый тыелган. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Дәҗҗал фитнәсеннән саклаучы гамәл ул иманыбызның нык булуы, тәкъвалыгыбызның көчле булуы. Чөнки кешене гөнаһлардан ныклы иман саклап кала. Әгәр дә тәкъвалыгы зәгыйф булса, шайтан фитнәсенә бик җиңел бирелергә мөмкин. Һәм бу кешене иблискә адаштырырга инде күп көч кирәкмәячәк. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Дәҗҗал Мәдинә шәһәренең бер читенә килер, һәм шул вакытта Мәдинә 3 тапкыр селкенер дип әйтә. 3 тетрәнү булыр. Һәм шуннан соң Мәдинәдән булган бүтән кафир мунафиклар чыгарлар дип әйтә Пәйгамбәребез. Бу хадис Сахих Муслим җыентыгында килә. Димәк, иманы булганнар, иманнары, тәкъвалыклары көчле булганнар, алар Мәдинәдә калырлар. Һәм аларга Дәҗҗал зыян китерә алмас. Һәм чөнки Дәҗҗал Мәккә шәһәренә дә, Мәдинә шәһәренә дә керә алмас. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче тагын бер хадисендә әйтә, Дәҗҗалның маңгаенда ап-ачык итеп кафир дип язылган булыр. Шул язуны укый яза белүче дә, укый яза белмәүче мөэминнәр һәммәсе укый алырлар дип әйтә. Һәм иманнары сәбәпле Дәҗҗалның кем икәнлеген белерләр һәм ул фитнәдән сакланырлар дип әйтелә. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, бу фитнәдән, Дәҗҗал фитнәсеннән саклаучы гамәлләрнең берсе ул изгелек кылу, әҗр савапларыңны арттыру. Күбрәк изгелекләр эшләсәң, күбрәк хәерле гамәлләр эшләгән саен, Аллаһ Раббыбыздан бәрәкәте арта. Аннан ярдәме килә. Һәм менә шул гамәлләр сәбәпле фитнәдән кутыла алырсың. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, 6 әйбер башланганчыга хәтлек изгелекләр кылырга ашыгыгыз дип әйтә. Дәҗҗал чыкканчыга хәтлек, төтен чыкканчыга хәтлек, җир хайваны, кояшның көн батыштан тууы, кыямәтнең башланганчыга хәтлек һәм үлемегез килеп җиткәнчегә хәтле изгелекләр кылырга ашыгыгыз дип әйтте Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Чөнки бу 6 әйбернең берсе килсә дә инде изгелек кылып булмас. Инде тәүбә кылып булмас. Һәм шуңа күрә тынычлыкта, рәхәтлектә, әле иминлектә булганда изгелекләр кылсак, Аллаһ Раббыбызның кушкан фарызларын үтәсәк, Аллаһ Раббыбыз безне иншааллаһ авыр хәлдә калдырмас. Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, Аллаһны рәхәт чакта таныды. Ул да сине авыр вакытта белер дип әйтә. Сиңа рәхәт булганда, синең якыннарыңа рәхәт булганда, шул вакытта Аллаһны таны дип әйтә. Шул вакытта Аллаһның хакларын үтә. Шул вакытта аңа ялвар. Авырлык килгәндә аны бөтен кеше дә Аллаһка ялвара. Авырлык килгәндә бөтенесе дә Аллаһка ялваралар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям киңәшенә ияреп, без җәмәгать авыр вакытта да һәм үзебезгә рәхәт булган имин чакта да Аллаһ Раббыбыз хакында искә төшерергә тиешбез. Шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Дәҗҗал фитнәсеннән саклану юлларының берсе
аның рәвешен, аның сыйфатын белү. Аның кыяфәтен тасвирлаган хадисләрне уку. Һәм хадисләрдә әйтелә, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: Аллаһ җибәргән һәрбер пәйгамбәр үз халкын бер күзле ялганчыдан, ягъни дәҗҗалдан кисәтте. Бер күзле генә булыр, ә сезнең Раббыгыз бер күзле түгел. Дәҗҗалның маңгаенда кафир дип язылган булыр, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм дәҗҗал үзен кешеләргә мин сезнең Раббыгыз дип әйтер, кешеләрне ышандырыр һәм үзе артыннан ничәмә кешене алдатып иярттерер. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә сез үлгәнчегә кадәр Аллаһ Раббыгызны күрмәссез дип әйтә. Һәм шуңа күрә бу дөньяда үзен Раббы дип атаучы ул ялганчы дәҗҗал булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне ушбу фитнәдән сакласын. Һәм сүземнең ахырында тагын бер гамәл турында әйтеп үтәм. Коръәндә Каһф сүрәсе бар. Һәм шул сүрәнең беренче 10 аятын кем укыса, ул дәҗҗал фитнәсеннән имин калыр дип әйтелә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: кем Каһф сүрәсенең беренче 10 аятын укыса, ул дәҗҗалдан сакланыр дип әйтелә. Шулай ук икенче хадистә әйтелә: дәҗҗалны күрсәгез, Каһф сүрәсенең башын укыгыз дип әйтә. Һәм Аллаһ Раббыбыз һәммәбезне дә дәҗҗал фитнәсеннән имин кылса иде, безне иманлы рәвештә һәм бездән риза булган хәлдә каршыласа иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.